Газинур бәләкәйдән бик тырыш һәм акыллы булып үсте. 7 классны тик 5-легә генә тамамлап, таныклык алу белән туп-туры авыл хуҗалыгы училищесына укырга керде. Анда да ул үзен сынатмады, тик яхшы билгеләргә генә укыды. Дипломда алгач, аңа үзләреннән ерак кына урнашкан чит бер районга эшкә китәргә юллама бирделәр. Башта аның үз авылына кайтып, әти-әнисенә дипломын күрсәтеп, алар белән рәхәтләнеп утырып сөйләшәсе, шатлыгы белән уртаклашасы килде. Аны әти-әнисе дә сагынып көтеп торалар иде. Дипломны күргәч, әнисе сөенеченнән елап та алды. Үзләренчә табын корып, дөнья хәлләрен сөйләшеп утырдылар да йокларга яттылар. Иртән иртүк егет юлга чыгарга тиеш иде. Ул хыялый уйларга чумып озак кына йоклый алмый ятты. Төрле уйлар килде башына. Ничек эшли башлармын икән? Ничек каршы алырлар? Ияләшеп китеп булырмы? Ни әйтсәң дә чит авыл, чит район бит. Иртән уянса, әнисе елый. Нәрсә булган? Әни, нәрсә булды сиңа? Әллә авырыйсыңмы? Дип ул әнисен барып иң башыннан кочып алды. И, балакайым, Герман безгә сугыш башлаган. Сине дә алып китәчәкләр бит инде. Әтиеңне дә, сиңа да 18 яшь бит, дип улының күкрәгенә капланып, үксеп елады. Сугыш чыккан. Бүтән хыяллары бер мизгелдә өзелде. Өмете киселде яшь егетнең. Ичмасам берәр ел булса да эшли алмады бит. Шулай итеп, ул бер каяда китмәде. Берничә көннән аларга повестка китерделәр. Сәгать иртәнге 10-га ул районга хәрби комиссариатка барып җитәргә тиеш иде. Икенче көнне әтисе Газинурны атка утыртып, районга озата китте. Әнисе авыл башында исән имен кайтуын теләп, елап калды. Елама, әни, Герман ул үз башына котыра. Без җигәрбез аны, кайгырма, мин кайтырмын, дип кенә егет әнисен юата алды. Андый чакта юатырлык җылы сүзләр табуы да авыр шул. Һәм ул үзенә сүз бирде. Әйе, Газинур әнисе хакына, туган иле хакына көрәшергә һәм исән калырга тиеш иде. Юкка менә ул ничә ел буе тырышып, тырмашып, ачлы-туклы укып йөрде. Аны алда әле зур уңышлар, эшләр көтәчәк. Ничек кенә авыр булса да, ул кире кайтуга өметен югалтмады. Озак та тормый Газинурның әтисендә сугышка алдылар. Бу хакта ул әнисеннән хат алгач кына белде. Вакыт шулай уза торды. Көнне төнгә, айны айга ялгап, олы газаплы 4 ел үтеп китте. Сугыш вакытындагы интегүләрне айрым берничә китап итеп язсаң да, язып кына бетерерлек түгелдер. Ниһаят 45-нче елның 9 мае җиңү көне җитте. Яу кырыннан исән калган солдатлар кайта башладылар. Әйе, исән калганнар. Тик аларның күбесенең тәнендә җанлы гына калган иде. Аяксыз, кулсыз калганнарны да тыны белән тартып алырдай булып көтте якыннары. Бер генә тапкыр да яраланмаган кеше бик аз калгандыр бу сугышта. Шулай, бер ямлы көнне җәй уртасында Газинур да хәрби киемдә елмаеп әнисе каршына килеп басты. Әнисенең никадәр сөенүен сөйләп кенә бетерерлек түгел. Әйе, Газинур сау-сәламәт кайтты. Тик әтисе генә яу кырында ятып калды. 4 ел эчендә ир ат кулы тимәгәч, йорт каралты тирәсендә дә эшләр күбәйгән, җимерелә башлаган урыннарны төзәтәсе бар иде. Газинур кайтып керү белән кулына чүкеш, кадак тотып, шап-шып килеп төзәтергә кереште. Тик әнисенә озак булыша алмады. Аны районга чакырттылар. Авыл хуҗалыгы белгечләре ул вакытта бармак белән генә санарлык иде шул. Алтын бөртегенә тиң иде. Энем, күләгәдә ял итеп ята торган вакыт түгел. Илне аякка бастырырга кирәк. Сине Октябрь колхозына председатель итеп җибәрергә булдык.
Син инде малай шулай түгел, менә дигән егетсең. Әйдә, җиң сызганып эшкә тотын, диде райком секретаре Газинурга. Елап озатмады Газинурны әнисе буйлы. Хатта горурлык шаткысы да сизелә иде йөзендә. Егет икенче көнне үк иртүк китәргә җыена башлады. Солдат кантомкасына бер шәркә, бер стакан, кашык, бер-ике телем икмәк салып, җәяүләп кенә чыгып китте ихатадан. 15 чакрым араны тиз үтте. 2 сәгать эчендә барып та җитте. Туп-туры идарәгә барып керде. Авылның аксакалы Әхмәлетдин абзый тәмәкедән соргаеп беткән тешләрен күрсәтеп, колаш җәеп каршы алды Газинурны. Менә энем, сиңа пишәт, менә шутлар, эшлә генә. Мин картайдым, минем белемем дә юк. Бик әйбәт булды килүең. Өйдә әзерләп куйдык үзеңә. Анда бер кеше дә тормый. Юштырдык, чистартык килүеңә. Ярар, бүгенгә ял ит, йортыңа урнаш, дип өен күрсәтергә алып китте. Бәләкәй генә иске йортка барып керде алар. Бу өйдә күптән беркемдә тормаган, ихатасын яшел чирәм каплап алган иде. Эше бик чиста итеп җыйштырылган. Әле нәрсә булмаса да якты, нурлы булып күренде Газинурга. Бер сәкедә авырга торган бер өстәл генә иде. Яшәү шарты булмаса да мичнең казаны бар иде. Шунда ук ашарга да пешереп була. Әлбәттә, Газинурның мич ягып ашарга пешереп торган вакыты да булмады. Бәхетенә күрше апасы Махида кергәләп ярдәм итеп торды. Үзе генә нәрсә эшләр иде икән. Авыр сугыш елларын үткән, аш ялангычлыгын да тотыган халык өчен өстәлдә бәрәңге белән икмәк, илдә тынычлык булу зур бәхет иде. Шулай көн артыннан көн үтте, көз дә якынлашты. Ялгыз яшәүе авыр иде Газинурга, өйләнергә карар итте. Авылга килеп урнашкан көнне үк укытучы булып эшкә урнашырга килгән бер Зөлфидә исемле бик матур кызга күз салган иде ул. Озын узакка сузмый кызга кияүгә чыгарга тәкъдим дә ясады. Октябрь бәйрәмендә кечкенә туй ясадылар. Дөньялары авырлык белән булса да, икесенең тырышлыгы белән җайга салынды. Колхозга булдыклы рәис килгәч, авыл хуҗалыгы да тиз күтәрелә башлады. Кибетләргә чәй, шикәр, кәнфит кебек ширбәтләр кайтты. Мондый сый-хөрмәтне инде күптән күргәне юк иде авыл халкының. Күпләр Газинурга бик рәхмәтле булды. Газинурның тагында күбрәк беләсе, югары белемле буласы килде. Авыл хуҗалыгы институтына укырга керде. Зөлфидә дә педагогия училищесын тамамлаган иде. Ул башлангыч классларны укытты. Күрше Махида апалары, аналары кебек булды. Аларны якын күреп, кулыннан килгәнчә ярдәм итеп йөрде. Аның Махинур исемле 4-5 яшьләрдәге бик матур кызы да бар. Ул да әнисенә ияреп, гел кергәләп йөрде. Бер көнне Газинур төшкә ашка кайткан иде. Өстәл артыннан торып, чыгып китәргә җыенганда, әнисенә ияреп тагын да Махинур керде. Газинур кызны алдына күтәреп утыртты да, аркасыннан сөеп торганда, кечкенә бөкрүсе барлыгын сизде. Махида апа, Махинурны врачларга күрсәткәнең булдымы? Ана әле соң түгелдер күрсәтергә, дип сорап куйды. Эй, Газинур туганым, соңдыр инде, дип күрсенеп сөйли башлады ул. Бик бәләкәй чагыннан ук бит инде ул шулай. Эй, йөрәгем, гел сыкрап кына тора инде аның өчен. Нигә аны башта ук миңа әйтмәдең син? Колхоз хәтле колхозны тартып барган кешегә вак-төяк йомыш кушып буламыни? Бу бит Махида апа, вак-төяк йомыш түгел, кыз баланың язмышы бит. Шулай да соң, кыйынсынды мин дә әйтергә. Кызымны саклый алмадым дип, үземне менә шулай туктаусыз үзгәләп йөрсәм дә. Ни булды соң? Каһәрле сугыш гаепле инде барсына да. Махиданың күзләре яшьләнде. Махинур туган гына иде әтисен сугышка алганда. Ул киткәч бер айдан кара кәгазь китерделәр. Әтисе үзенә бер тамчы судай охшаган кызын үзе үстерә алмады. Ә миңа нишләргә? Ир юк, янымда аның әнисе сукыр карчык та яшь бала. Мәрхүмәнең күзе бөтенләй күрмәйде. Кайгымнан тәгәрәп еладым да, кайнанам карамагына баламны калдырып, колхозга эшкә йөрдем. Бер яшь чамасы булганда сәкедән егылып төшеп, аркасын имгәткән балакаем. Сукыр кеше бала карый аламыни инде. Ничек егылганын да күрмәгән. Башта мин дә белмәдем. Тамагы ашка елыйдыр инде, дип уйладым. Тора-бара бөкрүсе үсә башлагач кына сорашкан идем. Әйе, бер бик каты егылган иде шул. Әллә имгәнгән булганмы, ди.
Врачка бармадың инде? Юк инде, ул вакытта каян врач булсын, күбесе сугышта. Газинур Махидәнең сөйләгәннәрен игътибар белән тыңлап торды да, тирән көрсенеп, урыныннан кузгалды. Ишек төбенә басып киемен кигәндә, бер Махидәгә, бер Махинурга карап, алайда күрсәтергә кирәк, бәлки әле соң түгелдер. Мин уйлап карармын дип, эшенә чыгып китте. Газинур да, Зөлфидә дә бик яраттылар Махинурны. Газинур каягына барса да, я күчтәнәч, я бүләк алып кайта иде аңа. Махинур үзе дә алар өйдә булса үзләренә чыгып та тормый, шунда ук куна да кала. Икенче көннән исә аның артыннан кергәндә шаяртып, әллә сезгә генә күчсенме, чыгып та тормый бит сездән ди. Шулай алар бер гаилә кебек тату яшәделәр. Газинур Махинурны төрле врачларга йөртеп карады. Кызганычка каршы инде соң иде. Biraz яшәгәч тормыш азрак яхшырды, җайга салынды. Бар да әйбәт кебек, бар да җитә, ризык та, кием дә бар. Тик тулы бәхет өчен бала авазына җитми иде. Тып-тын өйне яңгыратып сабый көлгән тавыш ишетәсе килә башлады Газинурның. Бер көнне ул Зөлфидәгә, табибка күренергә кирәк, дигән уен белдерде. Ниндидер шир булса, дәвалап була бит. Хатыны бер сүзсез риза булды. Район больницасы табибы анализларына карагач, барысы да әйбәт, таза, үзегездән генә тора эш, диде елмаеп. Инде ни әйтер икән дип куркып кына парны тынычландырып кайтарып җибәрде. Көн артыннан көн һәм шулай берничә ел үтеп китте. Тик гаиләдә үзгәреш булмады. Зөлфидә чарасызлыктан әби-сәбиләргә дә йөрештөрде, төрле үлән сулары да эчеп карады. Аның да Газинурны бәхетле итәсе килгән иде. Яшь балаларга ничек яратып караганын күреп әши әрнеде. Бер көнне Газинур Зөлфидәне шәһәр дәваханасына илтеп күрсәтергә булды. Баш табиб, тикшерү үтәргә кирәк. Булай гына бер нәрсә дә әйтә алмыйбыз. Сезгә монда калып анализларыгызны бирергә кирәк булачак, дигәч, Зөлфидә торып калды. Газинур кайтып китте. 15 көн чамасы үткәч, Газинур хатынын алырга китте. Барып җитү белән тагын баш табибка керде. Ул аны бу юлы күңелсез генә кыяфәттә каршы алды. Газинурның йөрәге нәрсәдер булганын сизеп, жу итеп китте. Операция ясарга кирәк. Яман шеше бар диде ул. Күпме яшәр әйтә алмыйм. Төрлечә була. Кем ничек? Бу куркыныч хәбәрне ишетәсе дә килмәде Газинурның. Йөрәгенә ук булып кадалды. Тик бу турыда хатынына ләммим. Хәтта никадәр кайгырганы йөзенә дә чыгармаска тырышты. Ул Зөлфидә яткан палатага елмаеп килеп керде. Зөлфидә барысын да белеп, әйтмәсәләр сизеп тора иде инде. Ул да иренә никадәр борчылганын күрсәтмәде. Эшендә ут янса да, елмаеп каршы алды да, елмаеп озатып калды. Операцияны җиңел үткәрде Зөлфидә. Берничә көннән хәле дә әйбәтләнде. Бала турында Газинур бүтән бер сүз дә кузгатмады. Баласыз яшәгән кешеләр бар, яшиләр бит, без дә яшәрбез, дип уйлады. Аның өчен Зөлфидәнең исән калуы мөһимрәк иде. Хәзер улар бүтән мөхәббәтләрен Махинурга бирәләр иде. Озын куе керфекләре, зур көңгөрт күзләре, сызылып торган кара кашлары, бит очындагы чокырлары әллә кемне дә яратырлык иде. Тик аркасындагы бөкрүсенең үсүе Махидәне генә түгел, Махинурны да, Газинур белән Зөлфидәне дә борчуга сала бирде. Бик зур булмаса да, яңа йортта салып куйды Газинур. Йорт җиһазлары да тергезделәр. Тагын 4 ел үтеп китте. Зөлфидә кабат авырый башлады. Шак кына эшләсә дә хәле бетә иде. Махинур да зур акыллы булып үсте. Зөлфидә апасына гел ярдәм итәргә тырышты. Апасын кызганып еласа да, үзенә сиздермәде. Киресенчә, бар булмышы белән караңгы көнен яктыртып, аның күңелен күтәрерлек җылы сүзләр әйтеп юата белде. Җәйне күрә алмады Зөлфидә ул елны. Агачлар чәчәкләрен койганда якты дөньягы белән хушлашты. Газинур бөтенләй буйгып калды. Яшәвенең ямен юалты. Авыр кайгы 1 елга бара. Аннан соң әкренләп онытыла ди халык. Онытылмаса да, бераз тынычландырадыр. Үлгән артыннан үлеп булмый, калган кешеләргә алга атларга кирәк, дип уйлап, Газинур да бераз тынычлана төште. Иң якын кешеләре булып Махидә белән Махинур гына калды. Алар аның иң авыр көннәрендә һәр вакыт янында булдылар. Махинур мәктәпне 5ле билгеләренә генә тамамлады. Сыйныфташлары төрлесе төрле яка, кайсы белем алу теләге белән, кайсы тизрәк эшкә урнашырга ниятләп, авылдан чыгып киттеләр.
Маһинур, гариплегеннән оялып, канаты кайрылган кош сыман авылда торып калды. Газинур чын күңеленнән кызны кызганды. Акыллы кызның белемсез калуы аның эшен пошырды. Маһида апа, диде ул бер көнне, әйдә мин Маһинурны авыл хуҗалыгы техникумына илтим. Юк инде, Газинур туганым, ул чирләш баланы анда җибәреп интектермим. Әле менә укымасам да кешеләрдән ким яшәмим, кулымнан бөтен эш килә, дип кырт кисте дә куйды Маһида. Читтән торып укырга да була бит. Син дә мәңгелек суы эчмәгәнсең, дөньяны белеп буламыни, дип үгетләргә тотынды Газинур салмак кына сөйләп. Соң Маһинур савучы булып эшли алмас бит, инвалидлык пенсиясы бик аз. Аңа бит яшәргә кирәк, кеше белән уралашырга кирәк. Ул бит чирле түгел, бер җирендә авырта дигәне юк. Читтән торып укыса, мин дә ярдәм итәрмен. Бухгалтерлыкка булса да укысын. Шушы тиклемдә акыллы кыз нишләп өйдә бикләнеп утырырга тиеш әле? Ризамы? Риза. Әлдә син бар, Газинур туганым. Безнең бәхетебездән нишләр идек, дип шатлыгыннан Маһида күз яшьләренә ирек бирде. Сүзендә торды Газинур, алып барып укырга кертте Маһинурны. Дөресен генә әйткәндә, аның үзенең дә кызны еракка җибәрәсе килмәде. Ул аңа һәрвакыт сокланып, яратып карый иде. Күңеле башкаларны күрмәде дә. Дөрес, димләүчеләр, күз салучылар да күп булды Газинурга. Ул бер ничек тә бер кемгә дә игътибар итмәде. Тик бер Маһинур гына булды күңелендә. Үзен шелтәли дә иде качак. Шушы яшь кенә кыз нишләп минеке булсын диенде. Мин куарт, юләр, һаман шуны аңлый алмыйм. Андый уйларын куарга да тырышып карады, тик мөхәббәтне күңелдән тартып, үзеп ташлап кына булмый икән шул. Бу хис инде тамыр җәйгән, йөрәге белән күңелен генә түгел, бөтен күзәнәген биләп алган иде. Маһинурга калса, инде аның йөрәгенә әллә кайчан кирип утырган иде Газинур. Маһида да моны тиз сизде. Әни күңеле сизгир була бит. Ул инде нишләп шушындай сөлек кебек чибәр ир бөкреле гарип кызга карасындый, бу турыда уйларга да ярамый, дип фикер йөртә иде. Кыскасы, өчесе дә үз уйларын эчтән генә уйлап йөрделәр. Җәй үтеп китте. Бөек октябрь бәйрәмнәре килеп җитте. Туйлар чыры башланды. Ни әйтсәң дә түземлекнең дә чиге була. Газинур бер көнне колхоз йомышы белән шәһәргә китте. Кичкә әйләнеп тә кайтты. Күчтәнешләр, бүләкләр төяп кайтты ул. Бүләкләр күбрәге Маһинурга иде. Тиз генә булган тәм-томнарын өстәлгә куеп, чәй әзерләде дә Маһида белән кызын кунакка чакырды. Алып кайткан бүләкләрен бирде. Киеп тә күрсәт инде, Маһинур, әйдә, диде әнисе кызы өчен сөенеп. Маһинур оялып кына зәп-зәңгәр борчаклы күлмәкне алды да кигән күлмәге өстеннән генә киеп тә куйды. Стенада эленеп торган көзге алдында бөтерелеп алды. И, кызым, рәхмәт әйт инде абыеңа сине шулай зурлаганы өчен. Бигрәк килешә үзеңә, дип Маһида Газинурга карап куйды. Ә ул күлмәкләренә сөенүдән көзге алдында әле бер ягын, әле икенче ягын әйләнә караган Маһинурга сокланып утыра иде. Кокеткалы күлмәкне Газинур абыйсы юкка гына алмаган. Ул аркасындагы бөкрүсен бөтенләй белендерми, тигезләп тора иде. Маһида апасында буш калдырмады Газинур. Матур бизәкле чуклы шәл бүләк итте. Әле аның андый бүләкне үз гомерендә бер кемнән дә алганы булмады. Маһида эчендәге шатлыгын яшерә алмады. Кызы өчендә, үзе өчендә бик сөенде. Ә Газинур аларның шатланганын күреп шатланды. Шәй эчә гөрләшеп сөйләштеләр. Тик менә Газинур гына белмәде ничек сүз башларга. Эчендә булган тойгыларны ничек ачып салырга соң. Бераз утыргач ул: "Маһида апа, син үзең дә сизеп йөрисең инде. Күреп торам. Мин Маһинурны үлеп яратам. Ул да мине сизеп торам", дип сүз башлады. Бу сүзләрне ишеткәч, Маһинур кып-кызыл булып башын иде. "Газинур туганым, ул әле бала гына бит". "Маһинур, әлбәттә яшь инде", дип дәвам итте Газинур. "Миндә бик үк карт түгел әле. Аңа 18 яшь тулгач язылышырбыз. Үзем укытырмын. Синең дә, Маһида апа, өең иске, кышларын салкын, җафа чигеп яшисез. Кыскасы, сезне үземә яшәргә чакырам. Бу өйгә без барыбыз да сыябыз. Тик каршы гына килмәгез". "Мин
Каршы килмим дә соң, дип Маһидә көтелмәгән тәкъдимнән уйланып калды. Аннан сөенеченнән елап ук җибәрде. Чынлап та, соңгы елларда алар кызы белән бик җафаланып яшиләр иде. Кешеләрнең менә дигән кызларында мондый кияү тәтеми бит. Менә сиңа бәхет. Бит күпме яшьләрен түкте ул шушы баласы өчен. Җитмәсә, үзен дә бергә яшәргә чакыра. Төш түгелме бу, туганым? Өн бу, өн, Маһидә апа. Чынлап әйтәм, минем бу авылда сездән башка якын кешем юк. Үзебезнең авылда әнием генә калды. Аны да үземә яшәргә чакырган идем. Ризалашмады. Әле көчем бар чакта үземнең нигеземдә, атаң салган йортта яшим ди. Кыскасы, өем сезнең карамакта. Бүгеннән күченә аласыз. Әнә шулай башланып китте аларның тормышлары. Авыл халкы өчен бу көтелмәгән хәл булды. Тел шарлаучылар да күп иде. Кемдер Газинурны бу адымы өчен мактады, кемдер ошатмады. Бигрәк тә аңа күз салып йөргән хатыннар көнләшүләреннән ни эшләргә дә, ни сөйләргә дә белмәделәр. Бер ел үтүгә ничә еллар бала көтеп зарык булган Газинурның тупылдап торган малае туды. Бу бала бик газиз булганга Газиз дип исем куштылар. Ниһаят Газинур бәхетнең ни икәнен татыды, ә Маһинур иренә назлы карап, "Әлдә син бар" дип әйтергә ярата иде. Бу сүзләргә аның тулы бәхете дә, якты киләчәккә өмете дә, изге мәхәббәте дә, шиксез рәхмәте дә сыйган иде. Әлдә син бар.